Сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Иң якын кешеләр менә бүген җыелдылар хәтер көнендә Альмира апаның. Илдар хәзрәт, Мансур хәзрәт аның турында бик күп сөйләделәр. Конечно, бик ул шундый кеше иде. Сөйләп бетерергә бик күп сөйләргә була аның турында. Туган шикелле булган безгә. Шундый кеше иде ул. Ачык. Чын күңелдән менә тырышам, менә эшлим. Бөтен эшне менә эшләгән эшләрне менә шундый как борец. Көрәш шикелле иде. Бөтен эшне җиренә җиткереп эшләргә тырыша иде. Аллаһ Тәгалә үзен җәннәтләренә кертергә насыйп итсен. Ачык йөзле, каһарман хатын-кыз иде. Менә безнең буын хатын-кызларына да ул үрнәк күрсәтте. Үзеңне тоту кагыйдәләрен, яулык бәйләргә дә, үзеңне тотарга да, ничек үзеңне тотарга, ничек анарга карап без ничек халкыбызны яратырга, ничек туган илебезне, туган телебезне яратырга, динебезне яратырга өйрәндек. Шунда Сөембикә, ул гомер буе эшләгән Сөембикә коллектив та бар иде әле. Әлмира апа ул кайсы гына тармакта эшләсә дә, үзенә бер аерым темалар табып, зур проектлар эшләгән кеше. Ул Әфган сугышчылары турында, аннан соң Бөек Ватан сугышы турында патриотик теманы алып барды Сөембикә журналында. Шуннан килеп инде дин иреге килгәннән соң ул шуның хәтле ихластан шушы ислам диненә хезмәт итәргә алынды. Без аның белән журналистлар буларак еш кына очраша, аралаша идек. Ул үзенең идеяләрен әйтә дә, мин, неужели моны эшләп булыр икән? Неужели болай эшләп була? И карыйсың, бер ел, ике ел дигәндә ул аны эшләп куя. Җәмәгать, мин Мәскәүдән һәм башка төбәкләрдә эшләүче галимнәрдән, журналистлардан шушындый фикер алып килдем бу мәҗлескә. Әле бүген кайгы зур, Әлмира апаны озату, искә алу мәҗлесләре. Килер бер көн Әлмира Әдиятуллина укулары башланыр. Килер бер көн, кара әле Әлмира Әдиятуллина бүлмәсе яки музей бүлмәсеме, ничек искә алу бүлмәсе булыр берәр җирдә. Шуңа күрә Әлмира апаның архивы искиткеч зур, бай. Миләүшә ханым һәм Зинфир апа, зинһар өчен аның менә бу ак яулык белән паспортка фотога төшәбез дигән ул перепискалар бит инде ничә елга барган. Ул бит әле үзенең проектлары буенча нинди генә оешмаларга хатлар язмады. Киемнәре, мактаулы бүләкләре, менә шушындый музей өчен кыйммәтле әйберләрне зинһар ыргытмагыз. Бигрәк тә менә шушы Мөслимә газетасын. Әйтергә бик дөрес булмаса да, бу зур югалту. Минем өчен гомер юлымны бергә үткән ахирәтемне җирләү ул олы кайгы булды. Мин инде ничә көн бик уйланып йөрим. Аллаһы Тәгалә мине кичерсен. Җылаганым өчен. Миләүшә өчен. Менә без аның белән шул 18-19 яшьлек чакларда университетка бергә кердек. Мин татар бүлегенә язган идем, гариза. Бу коридорда әйтәм. Ник әйдә журналистикага? Ник нектән журналистика бармыни? Әнә ни ачыла икән быел ди. Шулай без журналистика бүлегенә бергә кереп, 6 ел бергә укыдык. Анда инде безнең усал-усал укытучылардан өч билгесе алу безнең өчен җиңү дә буладыр инде ул. Ул читтән торып укыдык без. Әмма ләкин безнең шул хәтле гүзәл милләтебезнең гүзәл асыллары укыттылар. Безне чын мәгънәдә тарихыбызны ачып, милләтебезнең үткәне һәм киләчәге өчен кайгыртучылар итеп тәрбияләделәр. Аллага шөкер, без гомер юлларын бергә үттек. Менә мин аның белән әйтешкән чагымны да хәтерләмим. Ул бик коры, үз сүзле, бик максатчан әйтте, бетте. Килеп җитәсең, мероприятиегә чакыра. Иртәгә штаб статьяң булсын. Ой, мин әйтәм, алай булмас. Ну, бер секунд алайса. Шулай иттереп, без аның белән 20 ел Мөслимә газетын чыгардык. Укыган кешеләр беләләр, гәзит әйбәт булды. Чын иманга чакыра торган халкыбызга чын изге Аллаһы Тәгаләнең бөтен кагыйдәләрен, законнарын сеңдерә торган гәзит булды ул. Һәм балаларга без үткәрдек 20 мәртәбә бәйге. Ул балалардагы сөенеч, ул балалардагы шатлыклы, теге догаларны укыганнан соң шатланулары, Эльмира апаның бүләкләрен алгандагы чабышып сөенеп йөрүләре, алар үзе бер кино. Эльмираның тормышы үзе бер кино. Сөембикә ханбикәбез өчен мәйдан эзләде ул Казан буйлап. Казан буйлап мәйдан эзләп йөрде, мәчет яки һәйкәл ачык булдырыйк дип. Эльмирадан башланды әнә ул безнең олы-олы эшләребез булдырабыз дигән сүзләр дә Эльмирадан чыкты. Паспортка яулык бәйләп төшү өчен ул 8 судта булды. Беләсезме сез шуны? 8 судта. Һәм Мәскәүләргә барып җөрде. Грызловка ул мәңге рәхмәт укыды. Менә бит урысларның да әйбәтләре бар дип. Шулай итеп иреште бит. Иреште җәмәгать. Ә ул Нобель премиясен ала алса безгә ул нинди зур могҗиза буладыр иде. Рәхмәт, җәмәгать. Сезгә Илдар хәзрәт, Мәликә абыстай, Ярдәм мәчетенә Илһам хәзрәтебез.